Алдагы котлау хатыбыз Зур Чиркли авылына юллана. Бүген үзенең олы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Ягудина Месрур Биктимир кызы каршылый. Аны онытылмаслык гомер тантанасы белән ихластан кызлары Гөлсем, Гөлнур, Гүзәл, кияүләре Әхмәт, Хамид, оныклары Гөлсинә, Галия, Султан, Үмәр, Али, Зимфира, Али һәм Самир, оныкчыгы Айша кытлыйлар. 1948 елның 9 июлендә дөньяга безнең якын кешебез килгән. Сугыштан соң елларда туган балаларның балачак вакыты билгеле аллы-гөлле килеш узмый. Бәләкәйдән ук бар эшкә өйрәнеп, нужа арбасына җигелеп үсә кадерлебез. 13 яшеннән ук ул авыр эштә колхозда эшли башлый. Бары 9 сыйныфны гына тәмамлап, гаилә иминлеге өчен хезмәт куя. Балик булгач, маляр булып эшкә керешә. 1974 елны әниебез Газиз әткәебез белән матур кыш аенда гаилә коралар. 26 яшендә үз авылдашы Ягудин Хәсән Тагир улын мәңгелеккә үзенә яр итә ул. Һәм мәхәббәттә 28 ел бергә гомер кичерәләр. Башлап аларның 2 игезәк кызлары туа. Аннары Аллаһ Тәгалә аларга тагын бер кыз бүләк итә. Кызганычка каршы 2002 елның март айы гаиләбезгә олы кайгы китерде. Газиз әтиебез вафат булып, әниебезнең пар канаты сынды. Әниебез ул чак 2 игезәк кызы кияүдә инде булса да, ялгыз, төпчек кызымны ничек укытып, олы тормыш юлына бастырырмын дип нык куркып калды. Ләкин Ходай Тәгалә үз мәдәтен бирде. Ул Мәскәүгә йөреп, сәүдә белән шөгыльләнә башлады. Бүгенге көндә инде аның 7 оныгы һәм 1 оныкчасы бар. Аллага шөкер, әниебезгә хаҗ кылырга да насыплар булды. Ул кушканнарын үтәп, тыйганнардан тыелып, бик матур гомер кичерә. Бүген дә олы яшьтә булуына карамастан, ул һаман эшсез яши алмый. Бакчасында яшелчәләр үстереп, һаман җиләк-җимеш җыеп йөри. Хәтта вакыты белән Мәскәүгә барып кайтып, һаман сәүдә белән дә шөгыльләнә. Менә шулай итеп ул безгә бар яктан да үрнәк булып яши. Кадерле кешебез, әникаебыз, әбиебез. Бүген туган көнең белән котлап, иң зур теләгебез озын-озак, саулыкта, иман байлыгында матур гомер итсә идең. Син исән булсаң, без бәхетле булырбыз иншалла. Иртән торып бүген дуга кылдым. Әниемә саулык сорадым. Көне нинди матур, күрәсезме? Бәйрәмеңә аны юрадым. Әниемә күз тимәсен әле. Һаман чабып йөри, гөл эшләп. 1 минутка ял итергә аны утыртып та була тик көчләп. Утыр әле әни яннарыма. Кабул итче безнең теләкне. Бирер идек килсә хәлләрдән ук, япь-яшь булган яңа йөрәкне. Яшәтер дә идем меңәр еллар, синең янда рәхәт булуы. Нинди бәхет, балаларым дигән сүзләреңне ишетеп торуы. Котлы булсын әни, туган көнең. Теләгебез сиңа исәнлек, бирсен Раббым бәхет сәгадәтен, гомер азагына җитәрлек. Кадерле Месрур Биктимировна, якыннарыгызның теләкләрен күркәм җыр дәвам итә. Әйдәгез, бергәләп рәхәтләнеп тыңлыйбыз.
Yalığın bigrek kilişe Burşulmalı sin Bulayı da matur Hadi kulmek gigen kilişte Eniyimnin tuğan günü bugün Yarar indi enni yılama Unutmadım nişeğide Baratayım ya bir yılma ya bir sığlama Eniyimnin tuğan günü bugün Yarar indi enni yılama Unutmadım nişeğide Baratayım ya bir yılma ya bir sığlama Kuştemeşler bilen babın tuldu Kuvanışlar kübrek ananda Canımızga жылы kıyaş bulup Yaşayı şulay hamanda Eniyimnin tuğan günü bugün Yarar indi enni yılama Unutmadım nişeğide Baratayım ya bir yılma ya bir sığlama Eniyimnin tuğan günü bugün Yarar indi enni yılama Unutmadım nişeğide Baratayım ya bir yılma ya bir sığlama Eniyimnin tuğan günü bugün Yarar indi enni yılama Unutmadım nişeğide